Вот, все супер, молодец. Энергетик мәдәният сарайында Созвездие Йылдызлык республика күләм фестиваленә әзерлек бара. Бу юлы Казан һәм Мәскәү артистлары Зәйнең кечкенә йылдызчыклары чыгышларын бәяли. Төрле залларда вокал, хореография, конферанс, актерлык осталыгы буенча өйрәнүләр узды. Я считаю, что сегодня вот вокалисты в Заинске очень сильные. Прям младшая группа, я считаю, вообще будет бойня, потому что у вас подрастает прям поколение очень хороших певцов. И я приятно удивлена и прямо обрадована этим, да и средние детки хорошие, очень старших я еще не слышала. Но у вас всегда вокальная школа хорошая. Все знают, что в этом году Заинск принимает Нижнекамск, Сарманово. Традиционно это выгодная зона, потому что здесь не 6, не 8 районов. Мы можем сосредоточить свои усилия именно на вас, значит, больше коллективов. Зәйнең бию коллективлары чыгышын сәхнәдә Россия Федерациясының атказанган артисты Раиля Гарипова бәяләде. Танылган хореограф яшь биючеләрнең кимчелекләрен күрсәтеп, уңышлы чыгыш ясау серләре белән уртаклашты. Быел бәйгенең зона этабы 27-28 февральләрдә Зәйдә узачак. Күләмле чарага санаулы көннәр калып бара.